1100 еллыгы Болгар исламның кабул ителүенә безнең театр Кара Булат спектаклен яңадан сәхнәгә кайтару белән каршылашакбыз. Бүтән килгән кунакларга, үзебезнең Татарстан халкына, мөселман халкына бик зур бүләк булачак бездән. Бу Кара Булат әсәре кайларда гына куелмады, безнең Мәскәүдә дә куелган вакытта аягура басып карадылар, урын җитмәү сәбәпле. Үзебезнең театрда да барды ул. Бик матур һәм бик грандиозный дип әйтер идем әсәр. Спектакль дә бик матур килеп чыкты. Шуңа күрә бу яшьләргә дә, олыларга да, мәктәп укучыларына да, барсына да бара торган спектакль гыйбрәт булыр иде.